Кадрлы тормыш иптәшем Хуснияров Марсель Данил улы. Сине юбилейң белән чын күңелдән котлап, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, озын гомер телим. Ходай сине миңа бүләк иткәнгә мин бик бәхетле. Миңа булган хөрмәтең, керсез мәхәббәтең өчен рәхмәт сиңа. Киләчәктә озак еллар бәхет, шатлыкта, муллыкта гомер итәргә насыйп булсын. Бүген синең туган көнең, безнең гомерләрнең тик башы. Алла бирсә, уртак юлыбызның бәхет, шатлык булсын юлдашым. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшик, сабыр итә белик кайчакта. Туасы балаларыбызны тәрбиялик, гаилә дигән җылы учакта. Язмышыбыз сине миңа язган, мине сиңа дип юраган. Күкләребезгә никах укыганнар, Аллаһыбыз бәхет юраган. Котлы булсын туган көнең, сау-сәламәт булып мең яшә. Гомер буе безнең юлларыбыз булсын иде һәр чак янәшә. Рәхмәтнең иң олысын, иң ихласын Марсельнең тормышта иң изге, иң кадерле олы кешеләре әтисе белән әнисенә җиткерәсем килә. Рәхмәт әти һәм әни шундый матур, тырыш егет, хәзер инде минем тормыш иптәшемне үстергән өчен һәм мине үз кызыгыз шикелле кабул иткәнегез өчен. Иң изге теләкләр белән, Рузилә. Каршыласак иде гелебергә, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән, һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улган йолдыз кабынгандыр, шул йолдызның яшәү серләренә өйрәткән. Дөньяга мен оныттырып торсын, туган көнең олы бәйрәмең. Гөл кояшлы яктыгына булсын, язын көзен кышын җәйләрең. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улган йолдыз кабынгандыр, шул йолдызның буе шушы бәйрәмнәрне каршыласак иде гелебергә, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән, һәр вакытта улы максат
юлга